World Skills Россия милли чемпионатының язгы ярышларында татарстанлылар 64 медаль яулады. Ярышлар 2022 елга 10-нчы милли чемпионат финалына тиңләштерелде. Полиграфия технологияләре компетенциясендә 3-нче урынны Диана Сираҗиева яулады. Я настраиваю, какая бумага будет подаваться в машину, в каком лотке. Полиграфия узак һәм авыр процесс ди Диана Сираҗиева. Кай чагында брошюраны бастыру өчен сәгать ярым вакыт кирәк. Монда барлык детальләрне дә исәпкә алу мөһим. Буяулар, шрифт, басма күләме. Ул полиграфист булырга күптән ниятләгән. Төгәллек тә, рәссам осталыгы да кирәк. Сначала кажется, что все очень сложно. Башта барысы да катлаулы булып тоелган иде. Соңыннан күнеккәч, хәтта 4 секциядән торган зур офсет машинасы белән эшләүе дә җиңелләшә икән. Буяулар, кискеч, офсет һәм цифрлы басма. Чемпионатта һәр биремгә 1-2 сәгать вакыт бирелде. Диана тәүлек буе типографиядә шөгыльләнә, осталыгын көннән-көн камилләштерә. Наша задача максимально загрузить участника. Безнең бурыч өйрәнү процессы вакытында катнашучыга мөмкин кадәр күбрәк бурыч кую. Конкурста барлыкка килергә мөмкин булган теләсә нинди стандарт булмаган хәлләр белән танышу өчен эш процессына якын шартлар тудыру. 10 ел эчендә бу сайлап алу ярышларының Россиядә иң масштаблысы булды. Аларда 5000 ярымга якын конкурсант катнашты. Татарстаннан килгән катнашучылар 157 компетенциядә көч сынашты. Количество компетенций на чемпионатах увеличивается. Чемпионатларда компетенцияләр саны арта. Татарстан Республикасы катнаша торган компетенцияләр саны да күбәйде. Бу безнең республикада компетенцияләр белгечләр саны артуы турында сөйли. Чөнки төрле профильдәге белгечләр безнең предприятиеләргә, республикабызга кирәк. Ярышларның финалы сентябрь айында Саранскида уза. Татарстандылар 72 компетенциядә катнаша. Диана Сираҗиева Лиондагы дөнья чемпионатында катнашу өчен гариза бирергә планлаштыра. Алия Галиуллина, Ралина Абрамова, Ири Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Татарстаннан Анапы, Адлер һәм Новороссийскка кадәр поездлар санын арттырдылар. Рейслар әлеге юнәлешләр буенча көн аралаш маршрутка чыга.